Исәмсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина иңелек бүгінгі тапшырының төп темалар хакында. Янгын куркынышы аркасында Татарстанда махсус режим игълан ителде. Белгечләрнең нинди киңәшләренә колак салырга кирәк, Гүзәл Шихапова ачыклады. Бәйрәм белән хезмәттәшләремне дә, тыңлаучыларыбызны да тәбрик итәм. Киләчәктә дә бергә калыйк. Күңел радиосы үзенең 19 яшьлек туган көненә әзерләнә. КамАЗ мастер командасы зур җиңү белән Чаллыга кайтты. Легендар спортчыларны каршы алырга безнең хәбәрчеләр дә барды. Июль азагына кадәр республикада эссе һава торышы сакланачак. Шул уңайдан республикада махсус режим игълан ителде. 40 көнне ут урманнарны, авыл һәм шәһәрләрне чолгап алырга мөмкин. Россиядә соңгы көннәрдә йөзләгән гектар урман яна. Сибир якларында янгыннарны берничә көн дәвамында сүндерә алмыйлар. Янгын куркынычы безнең республика халкына да яный. Инспекторлар юбилейный ширкәтендә бакчачыларга тагын бер кат янгыннан саклану кагыйдәләрен исләренә төшерде. Нормально, когда так люди ходят. Ну хорошо, вы что это сам-то? Не курите, я надеюсь, постельте. Курите вообще-то? Курю. Посмотреть можно будет, а? Бакчада алкоголь кулланган күршеләрдән сак булырга кирәк. Тәҗрибәле инспектор бакчачының өйдә тәмәке тартканында тиз сизеп алды. Йорт хуҗасы тәмәке төпчеге янып калган килеш йокыга китсә, янгын чыгарга мөмкин. Көндез күп кеше эштә, бакчада күбрәк пенсионерлар, кайбер участокларда хуҗалар бөтенләй сирәк була. Зинаида Пьянова җәй буе түтәлләр арасында, участогында зур мичкәләрдә күпләп су тота. Чүпне бер кайчанда яндырмыйм, чүплеккә ташлыйм ди. Если грамотный человек себя бережет, он должен думать о себе. Һәркем үзе турында кайгыртырга тиеш. Сиңа кирәкмәсә, бакча рәисе урам өчен җаваплы кешеләр әйтеп кенә берни дә үзгәрми. Без пенсионерлар янгыннан саклану кагыйдәләрен яхшы беләбез. Бакча ширкәтләрендә чыккан янгыннарның төп сәбәпләре мичләрне артык кызу ягу, электр тимерчебекларының тәртиптә булмавы. Шуңа күрә күзәтчелек бүлеге инспекторы бакчачыларның мунчаларын да тикшерде. Ну, здесь вы, конечно, тоже листок положите, да? А листок есть, он там лежит. Бакчачыларга төтен турбаларын даими чистартып торырга кирәк. Мичләрнең төзек булуы да янгын куркынычсызлыгына зур йогын тоясый. Чтобы там не вспыхнул, он что, специально плитку купили бы. Янгын чыкмасын өчен махсус төзелеш материаллары алдым. Мунчаның төтен чыгару турбасына зон турнаштырдым. Бакчада һәрвакыт су тора. Рейд барышында инспектор һәр бакчачыга да мәгълүмат кәгазьләре тапшырды. Мондый очрашуларның файдасы бар дип белгечләр, әмма нәтиҗәсе һәрвакытта да көтелгәнчә түгел. Некоторые люди все-таки какие-то предпринимают попытки. Кайберәүләр хаталарын төзәтергә тырыша, ә кайберәүләр милки янганнан соң да янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәми. Кагыйдәләрне бакчачылык ширкәтләрендә генә түгел, якындагы территориядә дә бозалар. Юбилейныдан ерак түгел чүп-чар яндыралар. Үләннәр хәзер җәй башындагы кебек сусыл түгел, ут тиз арада зур мәйданга таралырга мөмкин. Табигатьтә учак ягу катгый тыела. Бу кагыйдәне бозган өчен физик затларны 1000 сумга кадәр штрафка тарталар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ивушка бакчачылык ширкәтендә күзәтчелек бүлеге инспекторлары сөйләгән кагыйдәләрне яхшылап тыңламаганнар ахрысы. Кичен биредә янгын булдым. Хуҗалар өйдә юк иде. Санаулы минутлар эчендә вакыйга урынына янгын сүндерүчеләр килеп җитте. Шулай да йортны саклап кала алмадылар. Ивушка бакчачылык ширкәтендә янгын чыгуы хакында күрше йортта яшәүчеләр хәбәр итә. Коткаручылар килгәндә йортны ялкын чолгап алган була. Күршеләр йортның хуҗаларын күптән күргән юк ди. В ходе проверки сообщения о преступлении было установлено, что горение происходит на участке. Тикшерү барышында янгынның шүп үләннәре күп үскән территорияда килеп чыгуы ачыкланды. Участок койма белән уратып алынмаган. Бирдә яшәүчеләр белдерүенчә, хуҗалар 2 еллап бирегә йөрми. Хәзер бинаның хуҗасын ачыклау өчен кадастр палатасына хат әзерлибез. Бәхеткә бина эчендә беркемдә булмаган, зыян күрүчеләр юк. Домик кирпичный на площади 15 квадратных метров. Кирпичтән төзелгән 15 квадрат метр мәйданны били. Күршедә урнашкан йортларны саклап калу өчен күп көч куйдык. Зыян күрүчеләр юк. Янгынны кыска вакыт эчендә сүндердек. Әлегә янгын чыгуның сәбәпләре ачыклана. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Валентин Красильников. Яңалыклар. Күчтәнәче сездән, шәйе бездән. Тиздән шул шигар астында Чаллы ТВ телевизия компаниясе бинасы ишек алдында зур бәйрәм көтелә. Күңел радиосы 19 яшьлек туган көненә әзерләнә. Бәйрәм 1 августка билгеләнгән. Күңел ел сайын үзенең бәйрәмен радио тыңлаучылар белән бергә уздыра. Быел да килгән кунакларны сюрпризлар көтә. Толырак Илсә Валиуллина дәвам итә. Синоптиклар хәбәр итүенчә, бүген 27 июль көнне Чаллыда аяз һава көтелә.
Резида Шакирова күңелдә беренче көннәрдән бирле эшли. Ул көн сайын илдә, республикада, шәһәрдә булган мөһим яңалыкларны җиткерә. Биредә эшләүче һәр хезмәткәр өчен радионың туган көне зур бәйрәм. Үзе эшемне яратып башкарам. Тыңлаучылар мине илдә, көндә барган яңалыкларны тапшыручы итеп беләләр. Бәйрәм белән хезмәттәшләремне дә, тыңлаучыларыбызны да тәбрик итәм. Киләчәктә дә бергә калыйк. Моннан нәкъ 19 ел элек, 1997 елның 1 августында 67,79 ультра кыска дулкынында күңел сөйли башлый. Радио бүгенгә кадәр тыңлаучылары белән бергә бик күп кенә бәйгеләрдә алдынгылыкны бирмичә алга атлый. Туган көнендә дә зур тамаша уздырырга җыена. Без үзебезнең туган көн үзебезнең ишек алдында капка төбендә оештырырга булдык. Аның девизы да бар: күчтәнәче сездән, шәйе бездән. Иң яхшы, иң матур күчтәнәчләргә инде без үзебезнең махсус бүләкләребезне тапшырачакбыз. Шуңа күрә, дуслар, күчтәнәчләрегезне пешерә башлагыз, килегез, кунак итегез һәм дә инде җырлагыз, биегез. Шолы телерадио компаниясының ишек алдында 1 август көнне өстәлләр сый-нигъмәттән, күчтәнәч бүләкләрдән 3 сәгать буе сыгылып торачак. 19 саны белән бәйле уеннар һәм ярышлар узачак. Бәйгеләр һәм зур концерт программасы да каралган. Бәйрәмдә танылган җырчылар Ринас Әхмәтов, Илнур Гомәров, Гөлнас Сираева, Артур Салихов һәм башкаларның чыгышлары көтелә. Сәлам, Күңел радиосын тыңлаучылар. Инде санаулы көннәрдән, ягъни 4 көннән Күңел радиосы үзенең туган көнен билгеләп үтә. Безгә 19 яшь. Без сезне үзебезнең ишек алдында көтәбез. Бәйрәм белән. Илшия Валиуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Күңел радиосы спортчылары Казаннан җиңү белән кайтты. Егет-кызлар татар радиолары арасында уздырылучы пляж волейболы ярышларында катнашты. Быел турнир 3нче тапкыр оештырылды. Күңел командасына Озан, Болгар, Татарстан һәм Тәртип FM радиолары белән көч сынашырга туры килде. Нәтиҗәдә иң оста туп сугучы дип Татарстан радиосы хезмәткәрләре танылды. 2нче урынны Мамадышның Нохрат дулкыннары һәм 3нче урынны Күңел радиосы алды. Җиңүчеләргә медальләр, грамоталар тапшырылды. Барлык катнашучыларны кайнар чәй һәм пылау белән сыйладылар. Уен бик кызу булды, барды. Радиолар бөтенсә көчләре, радио командалар арасында без шулай да сынатмадык. 6-8 сәгать дәвамында бөтен җаныбызны, көчебезне, тәнебезне биреп уйнадык. Иң мөһиме күңелле булды. Оештыручылары шундый яхшы матур оештырганнары истәлекле иде. Бүген почта бүлекләрендә дөнья күләм футбол чемпионатына багышланган карточкалар барлыкка килде. Чемпионат 2018 елда узачак. Карточкаларда чемпионатның оештыручы шәһәрләр сурәтләнгән. Шулар арасында Казан да. Башкалага багышланган карточкаларның тиражы 45 мең данә. Якын арада аларны Россиянең барлык почта бүлекчәләрендә дә сатып алырга мөмкин булачак. Карточкада республиканың танылган биналары сурәтләнгән. Маркада исә чемпионатның рәсми эмблемасы. Карточка, которая сегодня вышла, посвящена именно городу Казани. Карточка Казан шәһәренә багышланган, анда шәһәрнең Кремль һәм институт биналары сурәтләнгән. Маркаларда исә кубок һәм футбол уены барышы сурәтләнгән. Казан шәһәренең игътибарга лаеклы биналары яңа банкнотларда да урын алырга мөмкин. Татарстан халкының баш кала файдасына тавыш бирергә вакытлары бар әле. Тагын 2 көн эчендә Казан биналары сурәтләре 5 меңнән артык тавыш җыя алмаса, 2нче һәм 3нче этапта катнашу хукукыннан төшеп калачак. Бу очракта республика җәһәрләре Россия банкының 202 мең сумлык яңа банкнотларында урын ала алмаячак. Бүгенге көнгә 1 миллион кеше үз тавышын биргән. Әлеге вакытка интерактив картада 3 символ белән 4 шәһәр билгеләнгән. Алар Казан, Түбән Новгород, Новосибирск һәм Тула шәһәрләре. КамАЗ Мастер командасы зур җиңү белән Чаллыга кайтты. Ефәк юл ралли 24 июльдә тәмамланды. Безнең шәһәрдәшләр КамАЗ йөк машиналарында 1нче һәм 2нче урыннар алдылар. Җиңүчеләр кич Бигеш аэропортына кайтты. Легендар спортчыларны каршы алырга безнең хәбәрчеләр дә барды. Бигеш аэропортының көтү залында спортчыларның гаиләләре, туганнары, якыннары һәм җан атып торган шәһәрдәшләр җыелган. Самолет бераз соңга кала, барысы да дулкынлана. Переживания в любом случае есть. Во-первых, это была очень тяжелая гонка для них. Борчылабыз. Алар өчен ярышлар бик авыр булды. Төннәрен йокылары туймай. Минем ирем төнге механик булып эшләде, арыйлар. Бөтен гаилә белән каршы алырга килдек. Конечно, волнуемся. Мы их очень давно не видели. Әлбәттә дулкынланабыз. Без аларны күптән күрмәдек. Безнең гаиләдә аларны каршы алу традициягә әйләнде. Иң мөһиме сау-сәламәт кайтсын. Ниһаять, КамАЗ Мастер командасы кайтып җитте. Аларны көчле алкышлар һәм чәк-чәк белән каршы алдылар. Мы вас приветствуем и поздравляем с этой победой очередной.
Врангель «Шелковый путь 2016». Вы доказали, что вы сильнейшие в мире. КамАЗ-Мастер командасы узышчылары 3 атна ішінде 10 меңнен артық шақырым өтті. Трасса Россия, Қазақстан һәм Қытай илләре аша узды. Спортчылар жеңіл бирелмәде де. Все организаторы постарались, сделали настоящий ралли-рейд. Оештыручылар тырышты, шын ралли-рейд оештырдылар. Маршрут ауыр иде, көндәшләр дә көчле. Трассада ком күп иде, чүлләр аша узарга туры килде. Хәзер КамАЗ-Мастер командасының бераз ял итеп алу мөмкинлеге бар. Бик тиздән алар Дакар раллиена әзерләнәчәк. Ул гыйнвар айында Көньяк Америкада узачак. Гүзәл Шихапова, Иван Александров, Валентин Красильников, Яңалыклар. Сез яңалыклар тапшыруын карадыгыз. Сезнең өчен Роза Хабибуллина эшләде. Яңалыклар белән кызыксыныгыз, сау булыгыз.